Хайырлы кеш, НТР каналда яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Сәнәгать зонасындағы гадәттән тыш хәл, вакыйган эшкәлекләре. Пенсияләр арта, штрафлар үзгәрә, апрельдән яңа кануннар үз көченә керә. Европадан автомобиль сатып алырга теләгән Түбән Камала зур суммага алданган. Иртәрәк уянганнар, Түбән Камада паркларны толпанырга каршы эшкәртә башлыйлар. Яңа казанышлар, яңа танышулар, 3нче Бонн университетын тәмамлаучылар өчен чыгарылыш кичәсе узды. Бүген Түбән Кама нефтехим территориясында янгын чыкты. Әлеге хәл көндезге 2нче яртылар тирәсендә теркәлде. Көчле тавыш шәһәрдә дә ишетелде. Һәлакәтнең беренчел сәбәбе җиһазлар эшендәге төзексезлек. Бу хакта Түбән Кама нефтехим матбугат хезмәте хәбәр итә. Янгын сүндерүгә Россия гадәттән тыш хәлләр министрлыгының 150дән артык шәхси составы һәм 54 берәмлек техникасы җәлеп ителгән. Вакыйга урынында коткаручылар, табиблар эшли. Түбән Кама медицина хезмәте югары әзерлек режимына күчерелә. Ярдәм күрсәтү өчен Ярчаллыдан өстәмә 6 ашыгыч ярдәм бригадасы җибәрелгән дип хәбәр иттеләр Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгында. Сәнәгать зонасында зыян күрүчеләр турында мәгълүматны белү өчен кайнар линия ачылды. Номеры 32-2201. Экологлар һаваның сыйфатын тикшерүгә керештеләр. Актүбә, Афанас һәм шәһәрнең берничә урыныннан һава пробасын алалар. Тикшерү комитетының Татарстан Республикасы буенча тикшерү идарәсе производство объектларының сәнәгать куркынычсызлыгы таләпләрен бозу факты буенча җинаять эше кузгаткан. Апрельдән яңа кануннар үз көченә керә. Алар социаль түләүләрдән алып цифрлы хезмәтләргә кадәр төрле өлкәләргә кагыла. Пенсияләр арта, штрафлар үзгәрә, онлайн хезмәтләр күбәя. Бу хакта тулырак алдагы материалда. Апрель башыннан социаль пенсияләр 6,8%-ка индексацияләнә. Сүз картлык, инвалидлык һәм туендыручысын югалту буенча түләүләр турында бара. Шулай ук Бөек Ватан сугышында катнашучылар, хәрби хезмәткәрләр һәм техноген һәлакәтләрдән зыян күрүчеләр өчен дә пенсияләр артачак. Исәп-хисапларны, түләүләрне социаль фонд автомат рәвештә башкара. Ариза бирү таләп ителми. Иртәгәдән ОСАГО автогражданлык җаваплылыгын мәҗбүри иминиятләштерү полисы бәясенә йогынты ясаучы күрсәткечләрнең берсе автоматик рәвештә яңадан исәпләнәчәк. Авариядә гаепле булган йөртүчеләр өчен ул артачак, аварийсыз йөрүчеләр өчен кими дип искәртә Россия автоиминиятләшүчеләр берлеге. Товарларны кичектереп сатып алу өлкәсендә дә яңалыклар бар. Контрольны Россия банкы көчәйтәчәк. Хәзер сервислар финанс хисап тапшырырга тиеш. Бер үк товарга төрле бәя кую тыела. Кулланучылар хокуклары яхшырак якланачак. Россиядә торак коммуналь хуҗалык өлкәсендә тарифлар формалаштыруга дәүләт контроле көчәйтелә. Яңа закон нигезендә федераль монополиягә каршы хезмәт ваклап сату базарындагы тарифларның минималь һәм максималь дәрәҗәләрен мөстәкыйль рәвештә яңадан карый алачак. Бу мөмкинлек региональ җайга салу органнары фаз күрсәтмәләрен ел дәвамында 2 яки аннан күбрәк тапкыр үтәмәгән очракта кулланылачак. Автомобиль сатып алырга теләгән Түбән Камалы 3 миллион сумнан артык акчасыннан колак каккан. Ул мессенджерларның берсендә Европадан автомобиль сатылуы турында белдерү күргән һәм менеджер белән элемтәгә кергән. Менеджер белән сөйләшкәннән соң хатын-кыз интернеттан бу компаниянең чынлыкта бармы икәнлеген тикшергән. Шуннан соң тәкъдим ителгән хезмәтләрдән файдаланырга булган. Яклар килешү төзегән, хатын-кыз 900 мең сум таможня түләвен җибәргән һәм автомобиль өчен 2 миллион 300 мең сум түләгән. Шуннан соң ул машинаны кайтаруларын көтә башлаган. Әмма берничә көннән аның белән брокер элемтәгә кергән һәм автомобильне таможнядан чыгару өчен тагын 3 миллион сум түләргә кирәклеге турында хәбәр иткән. Шуннан соң хатын-кыз алдануын аңлаган һәм полициягә мөрәҗәгать иткән. 1 апрельдән Түбән Кама районында төбәк һәм җирле әһәмияттәге юлларда 6 тоннадан артык авырлыктагы йөк автомобильләре хәрәкәтенә чикләүләр кертелә. Сәбәбе туфракны артык дымландыру чорында юл өслеген саклап калу. Бу 30 апрельгә кадәр гамәлдә булачак.
Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Толпаннар уяна, белгечләр кисәттә саклык чараларын үтәү аеруча мөһим. Узган ел Түбән Кама районында 800 мөрәҗәгать теркәлгән. Барлык зыян күрүчеләргә дә үз вакытында медицина ярдәме күрсәтелгән. Толпан энцефалитыннан саклану чарасы, прививка ясату ди табиблар. Шулай ук табигатькә чыкканда ябык кием кияргә, өйгә кайткач үзеңне һәм якыннарыңны җентекләп карарга. Әгәр дә толпан кадалса, аны мөстәкыйль рәвештә чыгарырга ярамый, поликлиникага килергә. Сезгә яраны эшкәртәчәкләр, ә бөҗәкне эпидемиологик тикшеренүгә җибәрәчәкләр. Шушы көннәрдә Түбән Камада паркларны һәм якындагы урман массивларын эшкәртүгә керешәчәкләр. Түбән Камада 3-нче буын университетын тамамлаучылар өчен чыгарылыш кичәсе узды. Ел дәвамында пенсионерлар 26 юнәлеш буенча белем алды. Бу 40-тан артык төркем 3-нче буын университеты инде 15 ел өлкәннәр өчен үз ишекләрен ача. Ел сайын биредә меңнәрчә Түбән Камала компьютер грамотлыгын, чит телләрен, кул эшләренең яңа төрләрен үзләштерә, физик активлыгын арттыра, җырлый, шигырьләр укый һәм бии. Бүген алар курслар узу турында сертификатлар алдылар. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 1-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез, безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.